Aşı təcrübə avazı. Süyəm qoy şaqta bir ittəşimni. Аңар мен күрсәтәм күздә яшымны. Қилам исхар аңар қайғы мұңымны. Сөйлим бір барымны һәм юғымны. Күренә ул мәхәббәтле күземә. Куяр төсле бәһа һәр бір сүземә. Ала алмыйша теким күзне күзенә. Шығадыр балқыған нурлар йөзенә. Килә шунда бір аваз әллә кайдан. Ышанма, дөньяда һәр кемдә ялган. Аның тик тышкы ягын син күрәсең, мәхәббәтле әһәмият бирәсең. Тышыннан кызгану күрсәтсә дә ул, эчендә нәрсәләр ятканы мәшһүл. Әгәр күрсәң аның йөзендә нурны, бу нурга мәгънә бир син башка төрле. Аңар син саф күңел берлән ышандың. Ишеңдә кайгы хәсрәттән бушандың. Бушанды пак вә саф күңелең әчелде. Тирә-якка шуның нуры шәшелде. Йөзендә күргәнең нур иптәшеңнең. Нурыдыр саф күңел һәм күз яшыңнең. Кара йөз ул, кара эш ул һаманда. Мәхәббәт һәм кешелек юктыр анда. Менә шул чак тамам мин аптырыйм да, аваз келген тарафка бір карыйм да. Аваз дим, ишетеләсең әйтче кайдан, фәрештә кычкырамы яки шәйтан? Җавабында аваз, син рәнҗемә ди. Минем исмем ачы карт тәҗрибә ди.